13 январь Россия матбугаты көне. Бүгінгі журналистика 4-нче хакимият ролен башкарама. Милли матбугат үсештәме. Эфирда таяны нуктасы тапшыруы студияда Алмазов Ят Висәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Беренче ратта һәркайсыгызны һөнәри бәйрәм белән. Россия матбугаты көне. Без инде елына берничә бәйрәмне үткәрәбез. Россия матбугаты көне булсын, Татарстан матбугаты көнеме, журналистика көнеме, һәркайсында бәйрәм итәргә буладыр. Ләкин төп сорауларга җавап бирик әле. Бүген ниндирәк функция башкара икән? Искәндәр әфәнде, менә Россия күләмендә дип әйтик инде, Татарстан матбугатын алыйк без монда федераль дәрәҗәдәге матбугатны. Гомумән матбугат бүген нинди рольдә? Бүген өч төрле рольдә матбугат. Берсе аның күңел ачу чарасы буларак, берсе аның пропаганда чарасы, анысын матбугат дип атамас идем, пропаганда өлкәсен. Өченчесе аның менә нәкъ шул күпер. Халык белән хакимият арасында күпер, менә монысы матбугат шушы булырга тиеш. Астагыларның зарын югарыга җиткәргә, югарыдагыларның фәрманын астагыларга аңлатып бирергә тиеш. Менә шушы бу эш функциясында бүген матбугат үти. Ләкин шул ук вакытта күпләр мин матбугатны укымыйм, чөнки бүген матбугат нәкъ менә шул нәрсә кушылган шуны язучы, ничектер интеге төгәл мәгълүмат җиткермиләр, кемгә менә өстә утыручыларга ничек файдалы, шул мәгълүмат кына җиткерелеп бара дигән фикер. Фатафан килешәсезме? Өлешчә килешәм, өлешчә юк. Аны укымыйм дип әйткән кеше, ул укырлык әйбер юк дип әйткән кеше, дән сорасаң, соңгы тапкыр кайсы газетаны алып кулыңга алып караганым бар, кайчан укыганым бар дип сорасаң, ул әйтә алмаячак. Аны бит инде ашап карамадым, кавып карамадым, тәмсез дигән сүз, ул дөрес әйбер түгел. Менә Искәндәр әйткән әйбер белән килешәм, эш функция үти, ләкин аның дөрестән дә өченче функциясе аксыйрак төште хәзер. Ләкин укырлык газеталар, матбугат бар. Матбугатка ышаналармы Ләйсән бүген? Ышанган кеше бәлки ышанадыр. Мин мәсәлән үзем ышанам. Беренчедән без әлеге өлкәдә эшли торган кешеләр аңа ышанмый мөмкин түгел, һәм монда бит әлеге өлкәдә эшләүче меңләгән армия кеше дә бар, һәм бүгенге көндә бит әле журналист кына ул матбугат вәкиле түгел, бүгенге көндә безгә өр-яңа функцияләр йөкләнгән, башка белгечләр дә өстәлде, һәм алга таба бу мультимедиалы дөньяда ул нәкъ шулай булачак, һәм безнең функцияләр арта гына барачак. Әле һәр вакыт инде актуаль булып кала торган тагын бер сорау бар. Ул да булса, журналист булыр өчен журфакта укырга кирәкме дигән, журналистик белем булырга тиешме дигән. Гадел, син ничек уйлыйсың? Менә син, ялгышмасам, журфакны бетермәдең. Гомумән башка белгечлек буенча югары уку йортын тәмамлагансың. Менә ниндирәк фикердәсең? Журналист булыр өчен бүген чыннан да укырга кирәкме? База булырга тиешме? Әллә бүгенге таләпләр ничектер алар барыбер шикләнмәгән һәм кем булдыра ала, ул инде югары белемсез дә бүген өчен журналист булып эшләргә мөмкинме? Эшләбез бит әле, дип әйтәсе килә. Мин белемем буенча юрист. Журналист булыр өчен хәзер инде бакалавриат 4 ел укыдың да, сиңа менә кабул иттеләр, син алдылар дигән сүз түгел. Бу инде тумыштан килгән бер сәләт. Аны тумыштан килде дә битте түгел. Анысында да шушы сәләтне үстереп торырга кирәк, тәҗрибә тупларга кирәк, эшләп карарга кирәк, кырга чыгып карарга кирәк дип сөйләшәбез бит инде, әйме? Шуңа күрә ул журналистика факультетында уку 10% бирәдер уңышны. Калган 90% барысы үзеңнән тора. Ләкин фундамент ясап булмый. Менә киләләр бит яшьләр, менә Илфатка да киләләр дип уйлыйм мин аны, нигә безгә редакциягә киләләр. Без аларны үзебезгә кирәкчә үзебез өйрәтеп, яңадан укытырга мәҗбүр. Алар журналистика ул бирә база. Ягъни мөмкинлек бирә. Мин журфак студенты дип любой редакцияның теләсә кайсы редакцияның ишеген ачып керү мөмкинлеге бирә. Әйеме? Һәм кирип киткәч, суга ташлагач кына йөзәргә өйрәнәләр. Мәсәлән, мин дә журналист түгел. Мин дә журналист түгел. Мин артист, режиссер белән буенча. Журфакны бетергән кеше буларак нинди җавап бирәсең? Ну, миңа журфак күп әйбер бирде. Менә мин сезне теге тыңлап торам да, тагын бер тыңлап куям дигән кебек. Гомумән журфак кына түгел, гомумән менә классик мәгариф югары уку йортлары алар калыша бүгенге көндә. Алар өлгермәячәк. Менә миңа әйдә укыт әле журфакта дип мөрәҗәгать иткәннәр берсендә, һәм алар әйттеләр, менә бер ярты ел, 1 ел алдан син ясарга тиеш программа. Мин әйтәм, минем программам 1 елдан ул инде искерәчәк. Чөнки тормыш шулкырлы теге алга бара. Әле син ярты ел, 1 ел дисең. Анда гомумән совет заманында чыккан китаплар, мәсәлән, шул журналистика теориясенә кереш дигән бар. Ул инде бездән дә өлкәнрәк яше буенча мәсәлән. Искәндәр әйтмешли, аның әлбәттә базасы бар. Аның базасы теге, мәсәлән, узган елда, быел да матбугат тарихы бер үк. Ул үзгәрми, мәсәлән, шулай бит. Ә менә үзгәреп торучан өлеше бит аның күпчелек өлеше һәм көндәлек кирәк булган өлеше. Безгә аның тарихы көндәлек кирәк түгел.
Шуңа күрә. Ләкин фундамент салынамы журналистика? Фундамент салына, мин бер кайчан да алай әйтә алмыйм. Журфак кирәкмәде миңа дип, ул кирәк булды. Һәм менә мәсәлән ул кирәк булды бер яктан шул база белән, икенче яктан безгә практикларны китереп укыттылар. Менә Миңназыйм абыйлар, Рифат Әхмәтшилар, Илфат абыйыбызны укытмады, бездән яшьрәкләрне укытты бугай. Менә практикларны алып килү бик кыйммәтле әйбер. Ә инде менә килгәндә сорауга өйрәтеп булмыймы дип, мин бик еш анализлыйм татар журналистына нәрсә кирәк дип. Иң беренчесе аның кызыксынучанлык булырга тиеш. Бөтен нәрсәгә өйрәтеп була. Аюны да биергә өйрәтәләр, хәреф хатасын да өйрәтергә була, жанрларны язырга, сызырга, бөтенсен өйрәтеп була. Кешедә кызыксыну булмаса, аларга әйтәсең, сез кайдан үзегез менә кеше буларак, журналист буларак түгел, сез кеше буларак мәгълүматны каян аласыз көн сайын? Алар әйтәләр, теге паблик, бу паблик, менә миңа ВКонтакте, лентада бирә. Алар хәтта кайбер журналистлар үзләре дә газета яки электрон матбугат чараларын укымыйлар. Ләкин бу журналистиканың аерылысы бер өлешенә әйләнеп бара түгелме? Ради килешәсең микән? Шунда да шул ук пабликлардан мәгълүматны алу, әгәр дә син мәсәлән инде элеккеге традицион дип әйтик, масса күләм мәгълүмат чараларын көтеп утырасың икән, син бөтенләй мәгълүмат калырга мөмкин. Бүген бит шундый замана кем беренчерәк бирә, шунда караулар күбрәк, кем тизрәк җибәрә дип әйтик, кемнеке әле ничектер сарырак матбугат булса да, әле алар күбрәк игътибар җәлеп итә кебегрәк фикер туа. Һәм шул ук әйләнеп кайтсак без инде элеккеге традицияларга әйтик, зур күләмле материаллар заманы бетеп киләме? Зур күләмле материаллар менә әле күптән түгел генә Московский комсомольста булып кайттык кунакта. Шул сорауны бирдек, озын текстлар укыламы, юкмы дип. Әгәр дә язучысы булса, укыла диләр. Язучысы булса. Шундан да менә инде генә озын текстларны карамыйсың, шул сайтларда караган сайтлар бер якын караганда кичкенә генә материал биргән кебек, ләкин интернеттан карап торабыз без Рәмейс анда шуның кебек журналистлар, Гөлнар Гарифуллина һәм башкалар, алар су буе бирәләр һәм аларны йотлыгып укыйсың. Укыла, нишләп укымаска? Ансы бар, әйе, ләкин шул ук вакытта монда бит инде башка төрле гаджетларда, инде башка төрле платформаларда мәгълүмат җиткерелә башлады. Әлбәттә. Кешеләр, мәсәлән, 2-3 җөмлә белән шикләнеп, хәтта шундый фикер искән бар, озынрак анекдот булса да укып бетермибез без диләр, чөнки иренәләр кешеләр укырга һәм шуңа үзебез өйрәтеп бетердек түгелме Искәндәр? Бүген матбугат ул аналитик булырга тиеш, бигрәк тә басма матбугат, әйеме? Безгә әйтәләр, менә иске, менә әле әйттек бит, искерде дип, әйеме? Иске, хәтта теорияларында кайбер әйберләре искерделәр. Бүген шундый әйбер, гәҗитләр яңалык бирәбез дигән әйбер. Гәҗит яңалык бирергә тиеш түгел. Булган радио яңалыкны сәгать сайын биреп бара, телевидение 2 сәгать сайын биреп бара, әйеме? Без шуны шәйнәп аңлатырга тиеш. Эш җөмләдә шәйнәп аңлатып булмый. Шуңа күрә озын материалны дөрес итеп, белеп, теманы аңлап һәм дөрес сүзләр белән язып бирә аласың икән, ул бер гәҗитнең 2 бите булырга мөмкин. Кайбер журналистларны мин укым шул ук комсомолканы, мин алам гел, әйеме? Аргументы, факты, аргументы неделяларны алам мин, әйеме? Рәхәтләнеп икешәр битле материалларны укып чыгасың. Язучысы булса дигән әйбер, чынлап та язучы кирәк бүген. Шуңа күрә ул пабликлар кешене аңрайталар гына. СМСлар белән, менә моның хәтле СМСлар, алар кешене уйлаудан мәхрүм итәләр, фикер йөртүдән мәхрүм итә торган әйберләр. Шуңа күрә мин аларга гомумән замана шире буларак карый башладым, файдалы әйбер буларак түгел. Ләйсән килешми. Мин килешмим, чөнки беренчедән кулланучыларның карасагыз, бүгенге көндә нәкъ менә мессенджерлардан кыска гына мәгълүматны алу, ул процент ягыннан инде күптән үсте һәм моны хәзер теге бу ничектер кешене аңгырайта дип кабул итәргә кирәк түгел. Кешенең бүгенге көндә кай вакыт бик тиз генә, гади генә бүгенге көндә менә үз илендә, үз шәһәрендә нәрсә булганны аның укыйсы килә һәм ул мәсәлән бөтен кешедә рәхәтләнеп эш урынында озын текстны укып утыра алмый. Ләкин журналистикамы соң бу менә бу кыска эксклюзив ниндер теге бер җөмләне кыска яңалыкларны бирү. Кай вакыт ниндер зур вакыйганы кыска итеп вакытында җиткерә белү, ул журналистиканың югары дәрәҗәсе. Журналистның роле кими түгелме соң? Һәркем инде телефоны булган кеше шул кыска 2 җөмләләрне язып бирә ала түгелме соң, Илфат әфәнде? Әлбәттә, мин ул социаль шәкилләргә артык игътибар бирү һәм шушы халыкның шушы ул вакытлы күренеш.
ул менә бүген бездә бик популяр. Ул блогерларны без укыйлар, ул блогерларның белмим мин аларда нинди информация, нинди вакыйганы ишетеп булганын әле минем блогерлардан белгән әйберне күргәнем юк. Ул хаталы да булырга мөмкин. Аның белән әллә нинди ситуацияләр килеп чыгарга мөмкин. Шуңа күрә ул Роскомнадзорда теркәлгән мәгълүмат чыганаганда гына иң дөрес информация бирәләр. Һәм җаваплылык та бар. Җаваплылык. Өстәп әйтәсе килә, монда сүз кайда һәм ничек басылу турында гына һәм күләм турында гына барырга тиеш түгел, шушы чыккан әйтик пабликта, социаль челтәрләрдәге төркемнәрдә чыккан мәгълүматның чын барлыкка туры килү-килмәү мәсьәләсен карарга кирәк. Менә бу бик каты чагыла безнең хәүеф-хәтәрләр вакытында. Алла сакласын, килеп төште самолет, 50 кеше һәлак булган дип чыгаралар. Чынлыкта ул 10 кеше һәлак булырга мөмкин анда. Чөнки чыннан да аны бер кеше дә тикшерми. Монда инде дөрес чыганакка ышанырга кирәк. Бүгенге көндә укучылар, кулланучылар, алар бик акыллы, алар күрә үзләренең кайдан укыганын. Хәзер әкрен генә китеп бара. Тегенди төркемнән укыдым дип түгел, кирдем рәсми дәүләт мәсәлән әйтик сайтына, Татаринформга булсын әйтик әйме, кирдем, чөнки монда җаваплы кеше бар. Нәкъ менә җаваплы журналистиканың төп миссиясе дә җавап бирүдер әле монда. Телеграм-каналлар бүген кай вакытта зуррак роль уйныйлар, ессез менә әйеме. Кем икәне дә билгеле булмаган кешеләр шактый зур роль уйныйлар матбугат өлкәсендә. Аларны югарыдагылар ишетәләр, тыңлыйлар, аның буенча чаралар күрә башлыйлар, әйме. Анда нәрсә генә язмыйлар. Нинди генә әйберләр булмый. Карыйсың, соң булай түгел бит бу дисең. Кемгә әйтергә, кемгә җавап бирергә икәнен белмисең, әйме. Менә шундый. Татар матбугатына да күбрәк төрле каналлар булдырырга һәм кирергә кирәк. Нәкъ менә милли журналистика турында без сезнең белән рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояну нуктасы тапшыруы, журналистика гомумән инде бүгенге журналистиканың торышы турында фикер алышабыз. Икенче өлештә нәкъ менә татар журналистикасына да бераз игътибар итәсе иде. Менә бу күләмле мисаллар дигәндә без гадәттә менә иңелек шуны әйтергә кирәктер, журналистика дигәндә, матбугат көне дигәндә барыбер күз алдына, бәлки безнең буынныкыдыр инде ул басма матбугат килә. Беренче кемдер инде менә шушы мессенджерларны һәм ниндер төркемнәрне атамыйдыр. Сездә атап киттегез нәкъ менә рус матбугат чараларын. Татарда бармы соң ул шын аналитик, зур күләмле, кеше ышанырлык һәм йотлыгып укый торган материаллар. Ничек уйлыйсыз, Данил, син укыган бармы? Мин уйлыйм, кызганычка каршы аналитикага сорау юк, запрос юк. Бик әз кешегә генә кирәк булган. Менә бар диләр бит, укыйбыз диләр, көтеп торабыз диләр. Күпчелек кеше бер катлырак. Кешегә кирәк әйтергә, менә бу яхшы персонаж, бу тискәре персонаж, уңай персонаж, тискәре персонаж, бик кыска гына һәм алга таба киттек. Газеталар алар аналитика булырга тиеш, мин килешәм, һәм алга таба менә театр ниндидер бер элитар юнәлеш булып киткән кебек, басма газеталарда алар ниндидер бер элитар аудиторияга гына калыр шикелле минемчә. Чөнки менә Искәндәр, Илфат абый, сез һәрвакыт әйтәсез, хәзер инде тиражларны үстерү турында сүз бармый, саклап калу турында сүз бара дип. Шулай бит? Менә мәсәлән, иң күп тиражлар татар газетларының бүген 40 мең шамасы. Бу шәхси газетлар. Менә 40 меңнән 45 меңгә инде бүген 27 мең мин иң күп тиражлы газетның баш мөхәррире белән сөйләштем, 27 мең. 27? Монда журналистика белән Миндә пабликлар мәгълүматы. Тикшерелмәгән мәгълүмат булып чыга. Радик, син ничек уйлыйсың? Менә чыннан да бүген инде без татар журналистикасының бәлки язмышы турында да күпмедер әгәр дә фаразлыйбыз икән, чыннан да хәл шундый үкенеч микән инде безнең журналистика өчен? Беләсеңме, Алмаз, 2001 елдан бирле Интертат электрон газетасында эшләдем, башладым. 13 ел дәвамында. Һәм шул вакытта инде менә үзем дә кергән перспектива интернет журналистика дип газеталар бар бетәчәк бит инде дигән. 2001 елдан бирле менә тагын ничә ел узды, газеталар бар бит әле. Ләкин ихтыяҗдан да тора инде бу. Ләкин укучыларыбызны шуннан да югалтып барабыз. Узган ел безнең соңгы 2 ел бигрәк тә үкенечле булды инде. Безнең өлкән буын китте, укып баручы буын китеп бара, күпме зыяларыбыз китеп баралар. Ләкин әле бүгенге көндә кирәк. Ул менә чит илдә, чыксагы чит илдә бүген кагаз газеталарга укырга тырышалар. Ул интернеттан инде менә шушы социаль, менә шушы блогерлардан китеп баралар. Без дә аңа кайтырбыз, ләкин бездә бүгенге матбугатның бүгенге халаты ул журналистика белән бәйле түгел.
90% Нәрсә белән ул бәйле? почта белән, тарату белән, аны халыкка җиткерү проблемасы. Безнең продукцияне без халыкка җиткерә алмыйбыз. Почта мен әнә инде хәзер авылларда ябылып бара, шәһәрләрдә почта бүген эшләми. Почта эшләмәй икән, безнең альтернатив тарату чаралары кызганычы. Һәм бәя ягынан да кешеләр менә шул бәя арту сәбәпле һәрвакыт инде гәзит яздырып алу, нәкъ менә шул ук мәсәлән пенсия яшендәге кешеләр, алар инде моны унутып бара. Инде менә без инде бүген хәзер катлар алдык, тагын 10%-ка бәяләр күтәрелә. Сез газета дигәч тә барыбер сез бит басма матбугат кына түгел. Хәзер редакцияләр ала шундый мини холдинглар, газетаның бар, Telegram каналы да бар, Instagramы да бар, башкасы да бар. Шуңа күрә сез теге булар газет, булар монда, булар тегендә дип әйтерлек тә түгел. Искәндәр әйткән Telegram каналлар да, аноним Telegram каналлар да сизелеп тора. Профессиональ журналистлар белән бара эшләнелә, әйме? Качып эшлиләр, әмма журналист кешеләр. Әйтә алмаган сүзләрен шунда язалар кайберәүләр. Кайберәүләр кызык өчен генә ниндидер кызык таратып яталар, ниндидер алар кемнедер пычратырга кирәк булган вакытта, фәлән булган очракта, хәтта шундый әйберләр бар, әйме? Менә кемнедер пычратып куярга кирәк, алдан хәстәрен күрергә, ниндидер эш башкарачак. Тиз генә аның турында бер Telegram каналда ниндидер пычрак ыргытып куялар. Шуннан соң вакыты җиткәч, рәсми матбугат түгел, ул теге пропаганда чаралары тартып чыгаралар да, фәлән вакытта фәлән Telegram канал аның турында фәлән язган иде дип, тегенгә ссылка белән язалар, әйме? Судка да биреп булмый хәтта. Ул ул корал. Ул кабахат корал, әмма ул корал. Мин ул корал астына әйткәнем бар, шуңа күрә беләм, мин аны тагын беләм. Нәрсә эшләргә ярый, Гадел? Менә син журналистикага килеп кирдең дип әйтик. Синең бармы кысалар шулай? Нәрсә әйтергә ярый, нәрсәне әйтмәсәң хәерлерәк дигән. Гомумән башта әйтәсе килә, бүгенге көндә яшьләр куркак. Татар журналистлары бик куркак. Алар койрыкларын арт якларына кыстырып йөриләр бүгенге көндә. Бик нык борчы бу проблема. Монда безгә менә эштә куйган кысалар юк. Менә басу, яз рәхәтләнеп. Юк, килә яшь кыз, китә, мин эстрада язам, шоу-бизнес язам. Чөнки күбрәк караулар. Аннан Сәгали ярты ел яза да, үзе шул йолдызлар белән дип күтәрелеп китеп, үзен йолдызга югала, журналист бетә. Бер кызык әйбер, әйеме? Не, Тукай әйткән бит, каләм кулда була торып яшь шагыйрьгә мәгълүмдер ки курку белән өрку харам ди, әйеме? Яшь бер кызны үзем урнаштырдым, сөйләшеп, журфакка, әйеме, үзем чыгардым материалларын теге конкурска кирергә кирәкле, әйеме? Күпмедер вакыттан бу әйтә, ни әзрәк кенә журналистикага кирип китте, нигә килмисең, мин әйтәм, практикага киренгәнә килә башла, гонорарларың булыр, яза башла дигәч, ниткәч, Искәндәр абый, мин куркам сезнең гәҗиткә килергә, алай язырга ди. Минем өчен Менә мин Илфаттан сорыйм. Илфат, сине тотып кыйнаганнары бармы? Син теләсә нәрсә язып ятасың? Моны язма дип әйткәннәре дә юк. Мин инде хәзер Гаделдән әз генә өлкәнрәк хайран эшләдем. Инде 40 ел минем хезмәт стажым бар икән. Һәм миңа үз гомеремдә бер кайчанда минем шуп савытына эшләгән материалым булмады. Бер тапкыр гына үз гомеремдә әйткәннәре бар, анысы да менә монда шулпан тапшыруында әнә теге пишмакта утырган вакытта Тәүфик Камардин Сагитов кирип, монысын ник әйттең инде аның дип чыгып китте. Ләйсән килешәме икән, менә шуны да бар. Сүз йөреге юк дигән кешедән мин инде һәр вакыт моны кабатлыйм. Сүз йөреге юк дип әйтәләр. Кайда соң синең кайсы сүзеңне ирексезләделәр, кайсы сүзеңне кыстылар? Юк, аны башта әйтергә кирәк. Әйе, башта әйтәләр, аннары гына эшләр дигән кебек. Әле аннары да эшләрме юкмы? Беренчедән башта әйтеп карарга кирәк. Аннан соң бер әйтерләр килеп, яңадан язып кара, мәсәлән, мин үзем дә мин журфак бетергән кеше һәм мин андагы мохитне бик яхшы хәтерлим. Бүгенге көндә дә менә ничә еллар узгач яңадан медиа өлкәсенә яңадан кайттым һәм мин моның белән бик бәхетле. Мин мәсәлән шулай уйлыйм, күп теге бөтен темаларга яза торган, шытырдап тора торган кеше куркытырлык журналистлар, алар күп була алмый, кызганыч. Ягъни ниндидер теге күпмедер дәрәҗәдә статистик роль башкаручы журналистларда алар булырга тиеш. Һәм бу нормаль күренеш. Кемдер эстрада турында язырга мөмкин, кемдер башка темаларга язырга мөмкин. Әмма ләкин бу әле журналистика юк дигән сүз түгел. Ләкин монда тагын бер мәсьәлә бар. Хәзер килешерсезме, юкмы? Шул ук мәсәлән блогерларны Россия күләмендә әйтәм инде. Татарстанда андый хәлләр әле булмады. Блогерлар булсын, ниндидер теге стендап вәкилләрен
артык сүз әйткән өчен инде хәзер иректән мәхрүм итә башладылар. Менә бу хәл безгә киләчәктә килеп җитмәс микән? Ничек уйлыйсыз? Татарстанга яки монда инде журналистикага, әле журналистикадан андый бик мисаллар булмады. Һәрбер сүзне менә үлчәп әйтергә диләр, ләкин шул ук вакытта менә кычкырып үз сүзен курыкмыйча әйтә торган журналистлар баралар һәм алар үз сүзен әйтә дибез. Ә менә әгәр дә төрле яклап сине шулай басым ясыйлар икән, син һәр сүзең өчен утырып чыгарга мөмкин икән, моны бәлки язмаска охшар. Ул инде килде, кайбер регионнарга килде. Мәсәлән, Башкортстандагы коллегалар белән сөйләшкән вакытта, җәмәгать, без сезнең шикелле язу түгел, сезнең гәҗитләрегезне, Татарстан гәҗитләрен укыганда да кабинетны эштән бикләп кашып укыйбыз диләр, әйеме? Менә Башкортстанда, Кавказда, шулай Дагыстанның президент ярдәмчесе Мөхәммәд улы Мөхәммәтов белән сөйләшкәнем булды, әйеме? Шулай сөйләшеп утырабыз, әйеме? Ни аңлаталар инде менә булай ди. Ул әйтә, мин бездә булай язуны мин күз алдына да китерә алмыйм ди. Алай әгәр дә сез әйткәнчә ул яза икән ди. Күз алдына да китерә алмыйм ди. Мин инде күп еллар киң кырлы Россия дигән конкурста жюри әгъзасы буларак эшлим. Һәм анда бөтен Россиядән урыс гәҗитләре, татар гәҗитләре киләләр һәм мин Татарстан матбугаты өчен һәр вакытта да горурланам. Татарстан матбугаты менә шулай өстә урысча булсын, татарча булсын, һәм менә татарчасы бигрәк тә ул безнең матбугатның шулай алга китешенә һәм демократия казанышына без беренче президентыбыз Минтимер Шәймиевкә рәхмәтле булырга тиешбез. Һәм мин үземнең программамда, атна программасында Минтимер Шәймиевне тәнкыйть итәрем. Ул мөмкин иде. Ул рәхмәт әйтәдер миңа. Кирәкме соң безгә менә мондый ихтияҗ бармы, Радик? Менә мондый матбугатка дип әйтик, шул ук һәрвакыт кычкырып, менә ничектер каршы барып, инде үз фикереңне әйтү. Әллә моңа ихтияҗ юкмы бүген? Матбугатның төрлесе кирәк. Безнең Татарда, Татарстанда менә Илфат абый әйтте бит. Матбугатның төрлесе бар, телеформасы бар. Электроннал үз фикерен курыкмыйча кычкырып әйтә торганы бар. Эстрада турында язучысы бар, җиңел әйберләр язучысы турында бар. Бездә бар ул. Юк, анысы бар. Тагын бер мәсьәлә бар бит әле монда. Шул ук, мәсәлән, инде традицион газета формасында чыгучылар ничектер интернетка кирмичә, шул ук Инстаграмны кулланмыйча һәм башка төрле платформаларны кулланмыйча, безнең укучыбыз югала дигән курку бар. Менә сез бит инде чыгарасыз төрле җирләрдә һәм берсеннән икенчесенә дә җәлеп итәргә тырышасыз кебек. Менә шул уңайдан бер-берсенә алар ярдәм итәме, әллә инде комачаулыймы? Бер-берсенә ярдәм итә. Мин үзем хәзер хәтта сайтларга да кермим. Чөнки сайтка керергә кирәк, материалны табарга кирәк, укырга кирәк. Әлегә дә шул мессенджерларны карыйсың, бер җөмлә белән бер яңалык бирәсең. Һәм шул җөмләне аннан соң инде әйтәсең, сайтта үстерәсең, газетада үстерәсең дигәндәй кирәк андый мәгълүмат кыры. Киләчәген ничек күрәсең, Гадел, син милли журналистиканың? Милли журналистиканың киләчәге татарлар булганда безнең татар журналистикасы әле булачак. Аллага шөкер, бүгенге көндә татар журналистларын әзерлиләр, безнең Татмедиага да киләләр, алар практик үтәргә киләләр. Калалармы соң? Калучылар да бар, эшләүчеләр да бар, минем кебек гомумән бөтен кырдан килеп керүчеләр дә бар. Менә шундый кешеләр, шундый яшьләр булганда алар берсә журналистика яшәячәк, ләкин кыюрак булырга кирәк, әйтәм бит. Искәндәр, сыйфатлы журналистика дип әйтеп булам бүген, татар журналистикасын һәм менә регионнар буенча әйтеп киттеләр инде монда чагыштырганда, мәсәлән. Шул ук федераль басмалар бәлки чит илләрне мисалга алмабыздыр. Менә татар матбугаты бүген бер тигез дәрәҗәдә сыйфатлы контент җитештерә һәм бу чыннан да менә алып укырлык, күрнәк итеп күрсәтерлек масса күләм мәгълүмат чаралары. Бер тигез дәрәҗәдә үк дип әйтә алмыйм, әйеме. Әмма бүген матбугат, татар матбугаты шактый яхшы, сыйфатлы һәм икенче әйберсе бар, без менә теге җиңелрәк, сарырак дибез бит, әйеме. Анысы да кирәк. Бөтен җирдә гел сүгенеп кенә утырсаң, ул кызык булмый. Шуңа күрә әзрәк эстрадасы да кирәк, аның тегесе дә кирәк, файдалы киңәше дә, монысы да, бөтенесе дә булырга тиеш. Һәм шуңа күрә бүгенге көндә сары матбугат дигән сүз, ул әле начар сүз түгел, чөнки ул укучыны тотып тора, саклап тора. Көннәрнең берендә шул материал эчендә, менә шул сары матбугат эчендә бер аналитик материал чыгарга мөмкин, халыкка аңлата торган. Шушының өчен генә булса да, бу гәҗитне асрау һәм кирәк, укучыны тотып торган өчен кирәк. Иң соңыннан булса да, барыбер ул макаләне укып чыгаралар. Аны 100 кеше булса да аңлап укый икән һәм үзенә файда ала икән, бу инде без файдасызга эшләмибез дигән сүз. Безнең бүгенге көндә тиражлар, Аллага шөкер, бөтенләй әле беткән түгел, әмма Илфат әйткәнчә, тагын гаеп бездә түгел, матбугатта түгел, почтада бүген. Менә моны йомгаклап, ниндер бер төгәл нәтиҗә чыгарып, Илфат абый, бүгенге журналистиканың, димәк, функцияләрен һәм төп ролен, монда без инде милли журналистиканы беренче чиратта күз алдында тотабыз, билгеләүдә нәрсә таянып булып тора?
Милли журналистика шәшәк атсын өчен кызганычка каршы мин бик гадел әйткәнчә бик оптимистик рухта түгел. Без менә редакторлар аушы кебек эзләнәбез, мотор егетләрне, кызларны күрәбез дигән электергә тырышабыз. Таяну кызганычка каршы менә эпоха безнең буын китеп бара, алыштыра торган буында әллә нинди перспективалар күрмим. Таяну сана килгәндә матбугат ул халыкның таянышы булырга тиеш. Әгәр дә матбугат чаралары, мәгълүмат журналист халыкның мәнфәгатен кайгырта икән, ул 4нче хакимият була ала икән, әнә шул теге лаки формасында заказ бирәләр, барып мактап кайта түгел, менә ул шын хакыйкатьне, дөреслекне җиткерә икән һәм хакимиятның күзен ачарга, халыкка таяныш була ала икән, ул чагында безне укырлар, күрерләр, ишетерләр. Дөрес фикер, чыннан да дөрес һәм гадел файдаланганда гына журналистика көчле корал булып торачак. Барлык коллегаларыбызны әлеге бәйрәм белән котлап саулашабыз. Исәнлектә күрешергә ясың.